Көнчыгыш Украинада нәрсә барганын беләсезме? Нәрсә бара? Сугышалар. Пока тырышалар. Телевизорда Украина турында сөйләй башладылар. Ни дип уйлыйсыз? Нәрсәгә шулай бу? Күбрәк Сирия турында сөйлиләр. Пока антылды. Беренче орында Сирия тора. Я вот считаю, что нашему народу каждые полчаса эту войну показывать надо. Уж так прямо, становится плохо от всего этого. Кажется, что вот мы, и вот мы будем тоже в войне. Я живу в Крыму, в Симферополе, и смотрю российское телевидение. Каждые полчаса информация о войне на Юго-Востоке. Я, хотя и жила в Украине, недавно только нас обратно взяли в Россию, Крым, да? Но, понимаете, это уже давит на психику. Күн сайын қара-қарабыз, ибтәдді кешінде қарайбыз. Мен анан үшін бек бір шылам енді, конечно, алар үшін. Сирияны, сен қанша Сирияда соғыш бара бек. Анда да бек қорқыныш енді. Көнчыгыш Украинада нәрсә барганын беләсезме? Білем. Нәрсә бар анда? Теге. Луганск. Донбасс. Eskinde Karabağ'ı sayı. Suriye bile belli de böyle minen hanım bırak kursetten. Kirektir de böyle minde. Kirektir. Bilip tırsınlar indi. Bilip tırsın. Bilip tırra kirek bir barısında. Восток Украины в курсе. Это давно идет уже. 2 года почти. Можно сказать, безобразие творится. Своих людей убивает. По всей вероятности, наверное, с событиями на Сирии. По всей вероятности. Ну, в принципе, уже это, можно сказать, надоедает уже одна и та же тема. Көнчыгыш Украинада нәрсә барганын беләсезме соң? Беләм. Нәрсә бара? Сез үзегез генә әйтермен, алмыймын, бу да әйтмәй нәрсә булган. Әйтергә теләмим. Украина турында сөйләй башлады кебек телевизор. Әйе. Сез бу фикер белән килешәсезме? Килешәм, аны сезнең белән. Алгыза бай бер аны әйтермен сезгә. Беләм. Бик каты сугышлар анда бара. Кан кыю. Может бите торгандыр инде сугышлар. Ну, сейчас Сирия, конечно, все затмена. Сейчас расширили этот гадюшник, извините меня. И они как тараканы расползлись. Все. Сейчас страшно. Нет гарантии, что у нас этого не будет. Көнчыгыш Украинада нәрсә барганын беләсезме? Сугыш бара. Сугыш. Восточный Украина. Сугыш бара. Нәрсәгә сугышалар дип уйлыйсыз? Нәрсәдер бүләлмиләр инде. Аларны газетадан, телевизордан карап, ишанып булмый. Булар да дөресен әйтәләр, тегеләр дә дөресен әйтәләр. Хәзер Украина бик күрсәтми башлады кебек телевизор. Бу нәрсәгә дип уйлыйсыз? Халык алҗады инде ул хәлдә. Көнчыгыш Украинада нәрсә барганын беләсезме? Сөйләгәннәрен тыңлыйм инде, барысын да аңлап бетереп булмый аларның. Үзем бармасам. Ага. Менә хәзер Украина турында бик сөйләми башладылар. Нәрсәгә дип уйлыйсыз? Мин уйлыйм, менә Россия самолетлары Сирияда военные действия начали, башладылар и переключилось внимание на другое, я так думаю.